Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба кайбер темалар турында. Шолда көтелгән онкодиспансер үзәге ачылды. Үзәкне бәяләргә республика президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россия сәламәтлек саклау министры урынбасары да килде. Өй туе белән Шолда социаль ипотека программасы буенча төзелгән 63-21 торак йорты бирелде. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 87 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 25 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 15538 очрагы билгеле. Аларның 11950-се терелгән, 95-е узган тәүлектә. 10 ел көткән онкология үзәге пациентлар өчен ишекләрен ачты. Аның төзелешенә 2 миллиард 300 миллион сум акча киткән. Үзәктә пациентларны 11 гыйнварда кабул итә башладылар. Әмма рәсми ачылыш узган шимбә булды. Кама аръягындагы үзәк 1 миллион 200 кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Онкология диспансерын бәяләргә республика президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Россия сәламәтлек саклау министры урынбасары Олег Гритнев та килде. Пациентларга нинди медицина ярдәме күрсәтеләчәк, тулырак хәбәрчебез материалында. Онкологи, эндоскописты, УЗИсты. Все в интересах одного больного. Все манипуляции будут проводиться в день. Комплексное, да? Комплексные, да, когда с одним пациентом работает мультидисциплинарная команда. Команда еш булуга карамастан югары квалификацияга ия дип ышандырды үзәкнең баш табибы. Персоналны җәлеп итү буенча эш 2 ел элек башланган инде. Онкологларны баш калада, чит илләрдә укыттылар. Алар квалификацияләрен күтәрүләрен дәвам итәләр. 10 онкологның 4-се үзәктә эшне поликлиникаларда беренчел авыруларны кабул итү белән бергә алып баралар. Мы в течение недели уже вышли на проектные мощности. Поликлиника принимает ежедневно около 400 больных в сутки. Сейчас доступна лучевая диагностика, эндоскопия. А с 25 числа у нас доступна радиотерапия, открывается отделение радиотерапии. В пятницу мы провели первых 2 людей, облучили. Они себя чувствуют сейчас хорошо. И в начале февраля мы запустим уже стационарное онкологическое отделение. Үзәк 2 корпустан торган амбулатура бүлек тәүлегенә 400 пациентны кабул итә ала. Бу 100 меңгә якын кеше. Радиология корпусы елына 30 мең нур терапия сеансына исәпләнгән. Профилактик эш диагностика махсуслаштырылган дәвалау, диспансер күзәтүе. Барысы да бер урында тупланган. Бу диагноз кую вакытын киметергә, аның төгәллеген арттырга һәм дәвалауны мөмкин кадәр тизрәк башларга мөмкинлек бирәчәк. Имеется и диагностические отделения как амбулаторного, так и стационарного характера. Имеется радиотерапевтическое отделение с уникальными линейными ускорителями. Имеется эндоскопическое отделение для скрининговой диагностики рака кишечника, желудка. То есть весь тот набор современных требований, они заложены в основу этого онкологического диспансера. Соңгы буын компьютер томографлары 10 онкологның һәр кайсысына билгеләнгән эксперт класслы УЗИ аппаратлары пациентларга диагностиканы дәвалаучы табиб кабинетында ук үтеп була. Шулай ук ясалма интеллектка ия җиһазлар да бар. Әгәр дә очрак котлаулы түгел икән, табиблар 7 көн эчендә диагноз куя ала. Кайбер медицина приборларының Россиядә аналоглары да юк. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Өй туе белән табиблар һәм яшь гаиләләр Чаллыда социаль ипотека программасы буенча йорт тапшырылды. 63-21 адресы буенча 10 катлы йортны 2019 елның көзендә төзи башладылар. Узган ял көннәрендә исә яңа ел фатир хуҗаларына тантаналы рәвештә ачкычлар тапшырдылар. Чарада Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Президент нашей страны Владимир Путин поставил задачу к 30 году вводить 120 миллионов квадратных метров жилья. Это очень сложно. Если мы сегодня находимся на планке 80 миллионов, это очень сложная задача. 63-21 торак йортында 404 фатир. Яңа фатирга күчүчеләр яшь һәм күп балалы гаиләләр генә түгел, медицина хезмәткәрләре дә шул исәптән 800 мең сумлык республика грантын алучы табиблар да, 100 мең сумлык муниципаль грантны алучылар да бар. Прекрасный 10-этажный дом, 11 подъездов. Сегодня более 80, если быть точным, вот последние данные, 92 работника здравоохранения
получит ключи от квартиры. 52 человека – это те, кто получит вместе с квартирами и ключами гранты от президента Республики Татарстан и муниципалитета. 63-21 йорты түзілішінің соңғы талаплары бойынша түзілген. Ол жылыту системасының вертикаль разводкасы белән җиһазландырылган, мәгълүматларны дистанцион рәвештә төшерү счетчиклары, янгын хәбәрчеләре белән тәэмин ителгән, пластик тәрәзәләр һәм металл керү ишекләре урнаштырылган. Ишек алдында балалар майданчыгы, җәяү йөрү зоналары һәм парковка оештырылган. Якын тирәдә балалар бакчасы төзелә. Мы ждали с 2016 года, я вот встала на ипотеку. Если честно, мы не ожидали, что в этом году вот нам дадут вот ключи, квартиру. Ну, конечно же, мы очень рады, мы вот сколько вот ждали, дочка радуется, самое главное. На самом деле ждали очень долго, больше 3 лет. Уже прямо очень уже хотелось свою квартиру. Вот. Счастье просто не передать словами, на самом деле. Вот, спасибо большое. Ждала я год. Вот на 8 этаже получила квартиру. Так, волнительно немножко, неожиданно как бы было. 63-21 яңа төзелеше белән 63-нче микрорайонның икенче чираты ачыла. Хәзерге вакытта 63-16 һәм 63-20 йортларның монтажлау эшләре бара. Якындагы елларда Яшьлек проспектында социаль ипотека программасы буенча 10 күп фатирлы торак йорт төзү планлаштырыла. Шуларның 4-се буенча проект алда эшләре бара инде. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Спорт мастеры билгеләре, сары һәм яшел пояслар бирелде һәм иң яхшылар бүләкләнде. Чаллы дәүләт педагогика университетының H2O спорт сәламәтләндерү комплексының 5 еллык юбилеен билгеләп үттеләр. Беренче юбилейның хөрмәтле кунагы Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина булды. Ул нәкъ 5 ел элек комплекска дөньяга килергә ярдәм итте. Чарада үзәкнең нинди казанышларын билгеләп үттеләр һәм ул Чаллы халкына нәрсә тәкъдим итә. Тулырак халдагы материалыбызда. H2 спорт сәламәтләндерү комплексы 5 еллык юбилеен бәйрәм итә. Анда 2 миллионга якын өлкән кеше һәм 1 миллионнан артык бала булган. Алар өчен 9 түгәрәк эшли. Йога, тэквондо, менталь, арифметика, инглиз теле, иҗади дәресләр, джампинг. Ева Гетун 2 яшьтән үк йөзүгә йөри, фитнес үзәкне әти-әниләре очраклыгына сайламаган. Кыз спорт сәламәтләндерү комплексының туган көнендә дөньяга килгән. Плаваем, и мы доплаваем, и идем в сауну греться. Ты уже научилась чему-нибудь? Да. Чему научилась? Плавать вот так вот. H2O 500 бассейн федераль проекты кысаларында төзелгән. Төзелеш 2 елдан артык дәвам итә. Әмма бу бердән-бер мөһим вакыйга түгел. У нас сегодня 2 юбилея. Я очень хорошо помню, что 5 лет тому назад с разницей в 1 месяц случилось 2 очень серьезных события. Первое. Педуниверситет города Набережной Челны получил гордое название педагогического университета. Белем бирү программасы кысаларында университет студентлары сәламәтләндерү комплексында шөгыльләнә ала. Укудан тыш вакытта укучылар һәм укытучылар өчен абонементка 50% ташлама гамәлдә. Бассейн находится в шаговой доступности от университета. Можно в любое свободное время сюда прийти, разгрузить голову, расслабиться и потренироваться. Что касаемо тренеров, все тренера очень хорошие, прекрасно относятся к своей работе. Мои занятия тэквондо никак не мешают мне в учебе, потому что университет и преподаватели идут мне навстречу. Университет предоставляет возможности, чтобы заниматься, выезжать, как-то выступать, проявлять себя по полной программе. Өлкәннәр өчен комплекста 23 төр дәресләр каралган: фитнес, йога, бию юнәлешләре, аэробика, сыгылмалык һәм сулышны үстерү өчен күнегүләр комплексы, ролл, релакс, пилатес һәм башкалар. За этот период 35 у нас чемпионов мира обучались и получили награды. Очень много достижений в спорте, в науке. Спортивно-оздоровительный комплекс для нас это и теоретическая, и практическая площадка реализации образовательного процесса. Спорт белән шөгыльләнүләрдән тыш студентлар һәм укытучылар университет лабораториясында комплекслы тикшерү уза алалар. Анда аларга сәламәтләндерү буенча индивидуаль программа төзиләр. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23. Все напольные покрытия в салоне «Мастер Пол». Проектирование и дизайн пола, доставка, качественная укладка и гарантия от 15 лет. Знаем о напольных покрытиях все. «Мастер Пол». Торговый центр Королев, 2-й этаж. Телефон 20 04 11.